Приморье крайында Сахалинда, Төньяк Кавказда ял итүчеләргә уңайлыклар артты. Жәйге туристик чартерлар исемлегендә Калининградтан алып Камчаткага кадәр яңа юнәлешләр барлыкка килде. Иксез-шиксез зур илнең кайсы урыннарында ялны файдалы һәм күңелле итеп үткәреп була, бу хакта киләсе язмада. Казан Кремле тарихы белән танышу, Зия шәһәр утравында Болгарда яки Зәңгәр күлдә булуы мөмкинлеге. Татарстан буенча җәйге туристик чартер программасында Мәскәү, Санкт-Петербург кунакларына төрле форматлар бар. Ә казанлыларны Мәскәү, Төньяк башкаласы буйлап экскурсияләр көтә. Чартер рейслары 2 юнәлештә дә эшли. Запущены туристические чартеры в Казань. Яз көнне Казанга чартерлар җибәрелде. Алар җәй буенча самолетлар Төмән өлкәсенә дә оча. Быел Санкт-Петербургтан Тобольский шәһәренә яңа элемтә ачылды. Җәйге туристик чартерлар Калининградтан алып Камчаткага кадәр бар. Самолетларның күбесе Мәскәүдән оча. Шулай ук Санкт-Петербургтан да очыш вариантлары бар. Җәй башында Камчаткага һәм Алтайга турлар ачылды. 16 июньнән Карелиягә, 20-ннән Төмән өлкәсенә чартер самолетлары оча башлый. Июнь аенда туристлар беренче тапкыр Чечняга һәм Төньяк Кавказга очты. Ключевая задача. Төп бурыч уңайлы тулысынча әзер турларны формалаштыру. Бәяләр базар бәясеннән 2 тапкырга арзанрак. Без федераль бюджеттан мондый самолетлар бәяләренең яртысын субсидиялибез. Бу җәйдә чартер программасының географиясе 12 төбәккә кадәр киңәйде. Аннан теләгән һәркем файдалана ала. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары.